Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшуыда қызықлы һәм үзенчәлекле ауыл исемнәрен барларбыз. Оларның мәгънәләренә төшенербез. Республикабызның картасына күз салса, қызық атамалы ауыл исемнәре шактый. Кайбер авылларның исемнәре ни кадәр генә ятышсыз яңгырамасын, шул төбәктә яшәүчеләр әлеге исемнәрнең әйтелешенә исләре китмәүләрен белдерәләр. Алай гына да түгел, авылларның исеме алар өчен бик кадерле һәм якын, башкача була да алмай. Аксу Буа районындагы авыл. Беренче карашка авыл исеме ак һәм су сүзләреннән торгач, авыл елга күлләргә бай һәм аның исеме дә шуңа бәйле кебек. Баксаң, Аксу кеше исеме икән. Авылга Казан ханлыгы чорында Аксу исемле кеше тарафыннан нигез салынган. Тирә-яктагы авыллар Аксу авылын Кишер Аксу дип тә йөртә, чөнки биредә һәр гаилә кишер үстерү һәм сату белән шөгыльләнә. Бу кәсеп моннан 100-150 еллар элек башланган. Риваятләр буенча авылдан берәү Әстерхан шәһәренә яшәргә китә, ләкин озакламый Аксуга кайта һәм кишер чәчү белән шөгыльләнә башлый. Бу эштән ул шактый гына керем ала һәм аңардан күреп башка хуҗалыклар да кишер үстерү кәсебенә керешә. Игътибарыгызга тагын бер кызыклы мәгълүмат. Аксу Кытай Халык Республикасында дәүләт эшлеклесе булган Борхан Шаһидинең туган авылы икән. Әлдермеш Биектау районындагы авыл. Авыл исеме барлыкка килүнең берничә варианты бар. Беренчесе Алдыр дигән мари сүзе һәм мыш фигыль кушымчасыннан ясалган. Алдыр сыра салу өчен зур чүмеч дигәнне аңлата. Бу версияны янәшәдә урнашкан Ширмеш зираты һәм башка мари топонимнары исбат итә. Авылга Казан ханлыгы чорында Ныгай татар нәселеннән булган Гали Дәрвиш исемле җирле феодал нигез салу риваяте дә бар. Әлдермеш шуның кыскартып әйтелгән исеме имеш. Тагын бер кызыклы татар риваятенә тукталып үтик. Авылга Әлдермеш бәй җитәкчелегендә Дәрвишләр бистәсеннән чыккан берничә татар һәм мари мөселманнары нигез салган дигән сүзләр бар. Аларның нәселе дистәләгән еллар шулай яшәгән. Авылның бер очында марилар, икенчесендә татарлар. Ике халык та ислам динендә булган, мәчетләр төзегән. Авыл исемен Әлдермештән Әлмәндәр пьесасы белән Туфан Миңнуллин таныта. Авыл халкы татарның үлемсез Әлмәндәр бабайы шушы авылдан дип ышана. Әмма моңа каршы килүчеләр дә бар. Апас районы Әлмәндәр авылы халкы бабайны үзләренеке дип саный. Әлдермешнең икенче танылуына легендар җырчыбыз Хәния Фәрхи сәбәпче. Әлдермешкә кайта мәле җырының клибы шушы авылда төшерелгән. Чистай районында рус һәм татар сарсазы авыллары бар. Саз сүзе Татарстан Республикасында 12 авыл исемендә урын ала. Саз һәм саз сүзләре борынгы төрки телдә дә кулланылышта йөргән. Бүгенге кыргыз һәм казак телләрендә саз, венгр телендә сарат. Атаманың беренче компоненты сар. Бу сүзнең этимологиясын төрле галимнәр төрлечә аңлаталар. Сара, сары, сар сүзе дөньядагы күп халыкларның телендә очрый. Иран телләрендә бу сүз чиста мәгънәсен, гарәп телендә шатлыклы, көлүчән, борынгы яһүд телендә ханым, якут телендә итек, Оренбург татарлары телендә акча, фин-угыр телләрендә сазлык мәгънәләрен бирә. Профессор Фирдәүс Гарипова сарсаз атамасын сары һәм саз сүзләреннән тора дип карый. Сар төрки телләрдә сары мәгънәсен белдерә. Профессор Саттаров булай дип яза. Бу атама угыз яки болгарларның сар-саз һәм Казан татарларының шуңа мәгънәдәш саз сүзләрен бергә кушу нәтиҗәсендә барлыкка килгән. Ул саз плюс саз конструкциясын тәшкил иткән хәлдә сарсаз мәгънәсенә ия, ягъни анда 2 мәртәбә саз төшенчәсе кабатлана. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Авылларыбыз чәчәк атсын, халкыбыз матур, бәхетле яшәсен. Тапшыруыбызның киләсе чыгарылышларында авыл атамалары турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.